Хәйерле иртә Россия бер телеканалында Татарстан яңалыклары туры эфир студиясендә Идел Кыямов. Иктисадның нефть-газ комплексыннан бәйсез булуына ирешергә, республика рейтингында алдынгы урынга күтәрелергә. Татарстан дәүләт советы рәисе Фәрит Мөхәммәтшин Лениногорский районы муниципаль советы утырышында әнә шундый бурычлар куйды. Утырыш алдыннан парламент җитәкчесенә төзекләндерелгән балалар поликлиникасын һәм әлегә Россиядә бердән-бер саналган орлыкларны чистарту заводын күрсәттеләр. Мәдәният сарае залында фермерлар шәхси хуҗалыклар продуктларыннан башлап социаль өлкәләргә бәйле казанышлар да тәкъдир ителде. Районның социаль-икътисади күрсәткечләре әлегә мактанырлык түгел. Республикада 12нче урыннан 21нчегә төшкән. Сәнәгать мәйданчыкларында эшне шактый җанландырасы бар. 21нче елга караганда җитмәгән җирләре дә бар, авырлыклары булгач, промплощадкалары бар. Алтау бит алар, кайсы бер районнарда берәү, икәү, өчәү, монда алтау. Аларның эшкә кереп китүен күз алдында тотарга кирәк дигәнне уртага салып сөйләштек. Андагы мөмкинлекләр бар. Яңа инвесторлар, яңа инвестициялар кертеп. Татарстан Республикасы президенты каршындагы татар телен саклау һәм үстерү мәсьәләләре комиссиясе җитәкчесе, Татарстан Республикасы дәүләт советы рәисе урынбасары Марат Әхмәтов рәислегендәге делегация Теләшә районында булды. Теләшә авылындагы Кояшкай 2нче балалар бакчасында урта мәктәптә милли белем, тәрбия бирү үрнәкләре белән таныштылар. РСФСРның спорт остасы, танылган фермер Сәгыйд Гыйниятуллин призына үткәрелүче татарча көрәш ярышларын ачу тантанасында катнаштылар. Әгәр дә без балалар бакчаларында, хәтта катнаш балалар тәрбияләнә торган бакчаларда да татар телендә тәрбия бирә торган балалар төркемнәре оештыра алмасак, бу бигрәк тә район үзәкләренә кагыла һәм шәһәрләргә кагыла. Һәм бу милли бакчада тәрбияләнгән балаларны башлангыч сыйныфларда гына булса да татар телендә белем бирә алмасак, менә безнең бүтән калган эшчәнлегебез, тырышлыгыбызның нәтиҗәсе югары булмаячак. Безнең төп эш урыны мәктәп, балалар бакчасы, әти-әниләр белән эшләү һәм алар белән эшләгәннең нәтиҗәсен менә бу үзешчән сәнгать, мәдәният учреждениеләрендәге төрле чаралар белән ныгыта бару. Татар информ агентлыгында республикада халыкара туган тел айлыгы йомгакларына багышланган матбугат конференциясе булды. Татарстанда ЮНЕСКО оешмасы билгеләгән туган тел көне 2000 елдан башлап үткәрелә. 2021 елда ул республикада игълан ителгән туган телләр һәм халыклар бердәмлеге елы уңайыннан зурлап билгеләп үтелде. Мәдәният, мәгариф һәм фән министрлыклары, Татарстан халыклары дуслыгы йорты вәкилләре билгеләп үткәнчә ай дәвамында дистәләгән чара оештырылган. Төрле телләрдә нәфис сөз осталары, рәсемнәр конкурслары, тарихи урыннарга экскурсияләр, китаплар, укул эшләнмәләре күргәзмәсе, милли кинофильмнар фестивале, туган телләр дәресләре, олимпиадалар уздырылган. Ел дәвамында төрле чаралар дәвам итәчәк. Шөпрәле районы хезмәтчәннәре еллык эшкә йомгак ясады. Игенчеләр былтыр рекордлы уңыш җыеп алса, терлекчеләрнең дә мактанырлык күрсәткечләре бар. Булар хакында алдынгылар слетында сөйләштеләр. Шынны хуҗалыгы районда гына түгел, Идел аръягында да еллар буена алдынгылыкны үз кулында тота. 2800 баш мөгәззә эре төрлекнең 900 савым сыеры. Өстерелү җирләренең нибары 7% гына биләсәләр дә, авыл хуҗалыгы продукциясенең 3тән 1-ен җиештерәләр. Хуҗалык, агросәнәгатьне цифрлаштыру һәм малларның баш санын тәңгәләштерүдә муниципалитетта сынау мәйданчыгы да булып тора. Бу хуҗалыкта инде безнең пилотный хуҗалык дип атала. Монда хәзер кертәбез система идентификация, то есть һәр сыерның, һәр башның үзенең клад номеры, 11 санлы, QR-кодлы и электронный чипы бар инде аның. Монда бөтен информация язылган аның турында. Ул уникальный код, ул бер кайда кабатланмый, ул безнең илебездә бер генә андый код. Ул Россельхознадзор аша бирелә. Ныклап төзекләндерелгән яңа фермаларда берничә савымчы эшли. Зәфия Җаббарованың стажы 20 елдан артык. Хәзер эшләү күпкә җиңелрәк. Бөтен процесс автоматлаштырылган. Эшләргә яхшы инде, бөтен ниләр бит инде техника белән. Эшләргә бик яхшы. Нибез юк, теләп эшлибез.
Шүпрәлдә узган алдынгылар светында шынлык хуҗалыгын үрнәк итеп куюлары бер дә гаҗәп түгел. Башка ширкәтләр, фермер, шәхси хуҗалыкларның да уңышлары саллы гына. Алар үз продуктларын район мәдәният йортында оештырылган күргәзмәдә күрсәттеләр. Игенчеләр быел рекордлы 128 мең тонна ашык җыеп алды. Уртача уңдырышлылык гектардан 34 центнер. Шикәр чигендәреннән 95 мең тонна чимал казып алынган. Башка культураларда мул уңыш биргән. Киләсе уңышка ныклы нигез салынган. Армиядан соң. Техникумда укыганда тоже кайтып комбайнда эшләп киттем Нивада. Нарсын. Техникум биткәннән 90-нчы елда постоянно Нивада 12 ел эшләдем. Нарсын әле эшлим. Кис комбайнда эшләдем, район буенча тест ясадылар. О кыенлыкларны бөтенсен бүген көндә җырып чыктык. Һәм инде бүген безнең менә бу икътисад райондан да матур гына дәвам итә үз эшен. Һәм инде киләчәктә дә без ышанып калабыз. Мондай авырулар алар булдан булмас дип, һәм инде безнең район киләчәктә матур иттереп эшләп, матур иттереп үсеп, һәм алга таба да без матур иттереп шулай иттереп яшәргә дип насыйп итәбез. Алдынгылар светында иң лаеклыларны хөрмәтләделәр. Агросәнәгать тармагының иң яхшы хезмәткәрләренә хөкүмәт бүләкләре тапшырылды. Фарис Мөхәммәтов, Дмитрий Второв, Ленар Хабибуллин, Илдар Сафиуллин, Татарстан яңалыклары, Шүпрәле районы. Татарстанда коронавирустан вакцина ясатуга Россиянең дәүләт хезмәтләре порталы аша язылу мөмкинлеге бар. Дәүләт порталындагы табибка язылу яки айрым COVID-19 коронавирусыннан вакцинация хезмәтләреннән файдаланырга тәкъдим ителә. Төгәл дата һәм вакытны билгеләп булмаган чоракта вакцинация узарга теләүчеләр исемлегенә язылырга кирәк. Медицина оешмаларында вакцинациягә чиратлар 2 атна алдан төзелә. Шуңа күрә прививка ясатырга язылганда медицина хезмәткәре элемтәгә кирип, вакцинациянең көнен һәм вакытын хәбәр итсен өчен шәхси мәгълүматларны да язып калдыру мөһим. Прививканың икенчесен ясатканнан соң вакцинация узу турында электрон сертификат бирелә. Татарстан мөселманнары диние нәзарәте «Динем ислам, милләтем татар» журналистлар бәйгесенә йомгак ясады. Җиңүчеләр белән мөфти Камил хәзрәт Сәмигуллин һәм диние нәзарәте белгечләре очрашты. Бүләкләнүчеләр арасында хезмәттәшебез Татарстан дәүләт телерадиокомпаниясенең милли тапшырулар хезмәте мөхәррире Мөршидә Җиһан да бар. Конкурс шартлары буенча материаллар татар мөселман үзенчәлекләрен саклау, үстерү һәм өйрәнү мәсьәләләренә багышланган булырга тиеш иде. Гаризаларның күбесе шушы шарт үтәлмәү сәбәпле финалга узмаган. Зак еллар дәвамында ислам дине кыйммәтләрен халыкка тарату белән шөгыльләнүче берничә журналистка диние нәзарәтенең бердәмлек медале дә тапшырылды. Медаль тапшыру быелдан башлап традициягә керә. Журналистлар ислам дине турында халыкка җиткерүгә бәйле четерекле сорауларга да җавап алды. Тәкъдимнәр дә кертелде. Әлбәттә, иң мөһим башлау, чөнки озын юлда беренче адымнан башлана. Аннан соң безгә әйтәбез, сез безнең өчен журналистлар гына түгел, сез безнең коллегаларыбыз, чөнки без мөнбәрләребездән 500 кешегә генә мөрәҗәгать итә алсак, сез миллионлаган кешеләргә мөрәҗәгать итә аласыз. Шул нисбәтен без әйтәбез, сез безнең коллегаларыбыз, әгәр дөрес иттереп динебез буенча дөрес иттереп динебезне аңлатсагыз, күпкә файдалырак була. Безгә караганда да. Буадагы Туган якны өйрәнү музеенда якташлары рәссам Шамил Нигъмәтнең күргәзмәсе ачылды. Тантаналы ачылышта рәссамның туганнары, Буа якташлыгы вәкилләре, район җитәкчелеге катнашты. Авыл тормышы, авыл кешеләре һәм күп төрле төсләр палитрасы Шамил Нигъмәт рәсемнәренең үзенчәлеге булып тора. Бүген Туган якны өйрәнү музеенда рәссамның картиналары күргәзмәсе ачылды. Катнашучылар арасында Шамил Нигъмәтнең хатыны Рәфидә Нигъмәтуллина да бар иде. Он рисовал все. Он рисовал и пейзаж. Ул бар нәрсәне дә рәсемгә төшерә иде. Пейзаж, сюжет картиналарды ясады. Бигрәк тә туган ягының табигатен яратып ясады. Портретларны да яхшы ясый иде. Нәрсәгә тотынса да чын сәнгать әсәре тудырды. Күргәзмә Шамил Нигъмәтнең тууына 70 еллыгына багышлана. Рәссам Буа районының Килдурас авылында дөньяга килә. Автор күп эшләрен үзенең туган ягында язган. Аның картиналары хакында әйткәнемчә озаклап сөйләргә мөмкин. Аларда төсләр балкыш. Һәр картинада мәгънә. Ниндир мәгънә алып китәсең. Аеруча үзенең якташларына
үзенең авылдашларына багышланган рәсемнәрне мин олы эчтәлекле, ниндидер уйларга этәрә торган рәсемнәр, картиналар дип атар идем. Шамил Нигъмәт 2004 елда вафат була. Аның мирасы Казан, Европа һәм Американың шәхси коллекцияләрендә, музейларында саклана торган йөзләгән картиналар. Автор җәмәгать эшчәнлеге белән дә шөгыльләнгән. Шамил Нигъмәтнең гаиләсе Буа районына 40-ка якын картина бүләк итте. Киләчәктә Килдуразда рәссамның музей йорты ачарга планлаштыралар. Бу вакытка кадәр картиналар район музеенда сакланачак. Картиналар күргәзмәсе март ахырына кадәр эшләячәк. Рәссамның иҗат җимешләрен теләгән һәркем карый ала. Алсу Сәмигуллина, Сирин Хәсәнов, Татарстан яңалыклары. Бүген республикада буран чыгуы көчле җил көтелә. Юлларда бозлавык. ЮХИДИ идарәсе транспорт йөртүчеләрне юлларда аеруча сак булырга, тизлекне арттырмаска киңәш итә. Юлларда көтелмәгән хәлләр килеп чыккан очракта 5333-888 телефоны буенча шалтыратырга була. Әлеге сәгатькә шундый яңалыклар иде. Мин Идел Кыямов, бүгенгә сезнең белән саубуллашам. Ял көннәре күңелле һәм файдалы үтсен. Исән-имин булыгыз.